Мин йөрәктә антны сакладым. Антым белән илне якладым. Илем өчен булган көрәштән дә бөегрәк нәрсә тапмадым. Туган ил азатлыгы өчен көрәшү аның өчен иң изге, иң бөек эш. Әдәби хәзинә тапшыруында шагыйрь, каһарман сугышчы Хайретдин Мөҗәй иҗаты һәм тормыш юлы белән танышырбыз. Мөҗәһит Хайретдинов, әдәби псевдонимы Хайретдин Мөҗәй, 1901 елның 26 мартында Башкортстанның Туймазы районы, хәзер Октябрьск шәһәре составына кергән Төрекмән авылында туа. Яшьтән үк әдәбият белән кызыксына, шигырьләр яза. 18 яшендә Кызыл армиягә алына һәм аның шуннан соң бөтен гомере хәрби хезмәт белән бәйле була. Ул чик буе гаскәрләрендә хезмәт итә. Урта Азиядә басмачыларга, кулак бандаларына 1938 елда Хасан күле янында япон самурайларына каршы көрәшә. 30 елларда әсәрләре матбугатта күренә башлый. Үзен төрле жанрларда сынап карый. Шигырьләр, очерклар, хикәяләр, пьесалар яза. 1932 елда Казанда Мылтыклылар дигән беренче китабы басылып чыга. Бөек Ватан сугышының беренче көннәреннән үк алгы сызыкка баса. Полковник дәрәҗәсенә күтәрелә. Полк белән командалык итә. 1942 елның җәендә Харьковка һөҗүм вакытында сугышчылары белән чолганышта кала. Хайретдин Мөҗәй дошман кулына эләгә. Әсирлектә дә фашизмга каршы көрәшен туктатмый. 1944 елның 4 сентябрендә вахшиләрчә үтерелә. Туган илем матур гөлләр кебек, тормышыма минем ямь бирә. Тормыш үзе матур җырлар кебек, йөзләремдә шатлык бөркелә. Хайретдин Мөҗәй туган иле газиз халкы турында илһамланып яза. Совет кешеләренең якты яңа тормыш төзүләре, колхозлашу, илне индустрияләштерү, булар барысы да аның иҗатында чагылыш таба. Аның геройлары каһарман сугышчылар, хезмәт батырлары, авылның эшчән кешеләре. Әдип теге яки бу вакыйганы сурәтләгәндә табигать күренешләреннән оста файдалана. Сандугачлар сайрый әрәмәдә, күңелгә дәрт һәм моң салалар. Шат җырларны җырлап егет кызлар, шат җырларны җырлап шаугыр килеп, күмәкләшеп эшкә баралар. Тәмле исләр бөркеп җилләр исә ватанымның иркен кырында. Ямлы төсләр биреп гөлләр үсә. Гөлләр үсә, җир җиләге пешә, дулкынланып торган болында. Кызлар җитез, егет ирләр җитез, һәркем тирли, һәркем йөгерә, берсен-берсе ярышып узып китә, узучыны тагын куып җитә, берәүсе дә калмый, өлгерә. Кызу эшли барда, кич тә җитә. Кибән, эскер тарта болында, әкрен генә салмак җилләр исә. Күңелләрдә матур җырлар туа, иң кадерле ватан турында. Киң басулар урап, эштән парлангач тын күлмәкләр, зәңгәр урман буйлап, ял итәргә сөя йөрәкләр. Зәңгәр урман шаулый, сөйләшәләр төсле наратлар. Кышлар матур сайрый, кем аларны сөймәс, яратмас. Урман итәгендә шилтерә бага чишмә күлләргә. Улдым бирә, яр буенда үскән гөлләргә. Җыр тавышы килә, бик ерактан урман түреннән. Кышлар җырын җиңеп, чыга ул җыр йөрәк төбеннән. Дәртле җыр ул, җитез, аякларны көйгә бастыра. Рәхәтләнә күңел, йөрәкләрдә шатлык арттыра. Җырлап җиләк җыя, тракторчы кызыл ял итә. Баллап каклар кыяр, ударница җитез Заһидә. Киң басулар урап, эштән парланганда күлмәкләр, зәңгәр урман буйлап, ял итәргә сөя йөрәкләр. Әй туган илем, мәхәббәт бакчасы, иркә анам, былбылың булдым синең, һәм чиктә сакчы бер бала. Хайретдин Мөҗәй күп әсәрләрен Урта Азиядә хәрби хезмәттә чакта яза. Аның шигырьләре, очерклары вакытлы матбугатта даими басылып тора. Әсәрләрендә Кызыл армия сугышчыларының батырлыклары, чик сакчыларының ил чиген уяу саклаулары тасвирлана. Аларның уй-хисләре, фикерләре чагылдырыла. Их, сабыйлык, синең сагынып язар өчен ниең бар? Фәкыйрь хәерчелек.
Тормышыңда аңар урын тар. Йөрәгемнән кайнар җырлар ага, гүлләр үсә минем өемдә. Син бәхетсез идең, ә мин хәзер иң бәхетле кеше илемдә. Йөрәктә җир минем, күлдә мылтык, бер түгәннәр кебек үсәләр. Икәүсе дә бер ноктага бәреп, сыйнфый дошман көчен кисәләр. Бөек Ватан сугышының беренче көннәреннән үк Хайретдин Мүҗәй алгы сызыкта сугыша. Ул полк командиры була. Сугыш тынып торган араларда көндәлек алып бара. Аның сугыш язмалары дип исемләнгән 4 дәфтәре билгеле. Автор үзенең һәм совет сугышчыларының фронт юлларында күргән кичергәннәрен сурәтли. Фашистларның чын йөзен ачып сала. Көндәлек язып кына калмый, сугышчыларның батырлыклары турында фронт газетасына яза, бүләккә тәкъдим итә. Минем блиндаж янында бер туктаусыз снарядлар ярыла. Башны күтәреп карыйм. Менә окопта аягы өзелгән ак әтәч тыпыршына. Яраланган әтәчебез тыпыршына окопта. Яры әле баш өстендә канат җилпеп. Дошман күзе ак әлемгә охшатмасын өченме? Ярахатлы гаяр кышкай, кызганыч та, кызык та. Гыйбрәтле дә әтәчләнеп булмый алгысызлыкта. Әле сугыш башына көрәш инде кисәтте. Теге чакта әтәчләргә басмачы да төзәтте. Бөркетләре әтәчлектән куркаклыкка бер адым. Хайретдин Мүҗәй дошманның тармар ителәчәгенә, совет халкының җиңеп чыгасына ышана. Түләү көне җитә, түләрсең син. Каның, җаның белән нимшура. Тетрәп, туфрак булган шәһәр өчен, янган авыл өчен күрерсең. Хурланган кыз, асылган тол өчен, каның, җаның белән түләрсең. Әлеге юллар патриот шагыйрьнең халкына биргән анты, һәм ул изге антына соңгы сулышында да тап төшерми. Басудагы скертләргә ут төртеп, төтен каплау астында Журовкага кадәр китәргә булдык. Ничек инде ышанмыйсың? Сезләрдә дә җан барга. Рәнҗемәгез, скертләрем. Кемдер тиш янырга. Тәрәккыят паровозы алга бармы, һич кенә лазот төсле фидакарлар ташланмасам иченә. Атсаң да, яндырсаң да. Нимшурага җавабымны шулай әйттем шигырьдә. Вождан кушып яздырганда, алдаламы мин бердә. Кирәк икән утка каршы кабынырмын, ут булып төтен шар. Көлем калыр, шир шарына йотылып. Скертләрем. Менә шулай. Утырыгыз җай янып. Илеңдәге төтенгә дә булай икән таянып. Йөрәгемне телеп алсалар да, тотып ассалар да үземне. Соңгы сулышта да дошманнардан саклармын мин туган илемне. Хайретдин Мүҗәй әсирлектә дә фашизмга каршы көрәшен дәвам итә. Яшерен оешма җитәкчеләреннән берсе була. Коточкыч газаплар, кыйнаулар, ач тотулар шагыйрьнең рухын сындыра алмый.
Хайретдин Мүҗәй һәм аның көрәштәшләре хатлар, листовкалар язып тараталар, кораллы күтәрелеш әзерлиләр. Ләкин араларына үтеп кергән бер хыянәтче аларның бу планнарын фашистларга ача. Дахау концлагере, ату майданы, тар һәм тирән канал. Тоткыннарны тезеп бетерүгә кинәт берәү көчле һәм калын тавыш белән интернационалны җырлап җибәрә. Ай, проклятен заклиненный, весь мир. Башка тоткыннар да аңа кушылалар. Кипит наш разум возмущенный, смертный бой истигал. Фашистлар шартларга җитешеп, әсирләргә ата башлыйлар. Бу хәл 1944 елның 4 сентябрендә булды. Ул тоткыннар арасында татар шагыйре, полк командиры, безнең якташыбыз Хайретдин Мүҗәй дә була. Гитлерче палачлар әле үлеп тә бетмәгән көрәшчеләрне крематорий мичендә яндыралар. Барысы 92 кеше. Соңгы сулышларына кадәр алар туган илгә тугрылыклы булып калалар. Әсир ителгән, ләкин буйсынмаган, үлемне аяк үрә батырларча каршы алган Хайретдин Мүҗәйнең гомере әнә шулай фаҗигале рәвештә өзелә. Туган җирен өзелеп сөйгән, аның өчен гомерен дә кызганмаган шагыйрьнең батыр исеме туган ягына әйләнеп кайта. Müҗәһит Хайретдиновның батырлыгы турында безгә аның исемен безнең шәһәребезгә, аның авылына, туган авылына Вәли Бикташев алып кайта. Алар бергә тоткынлыкта бергә булалар. Алар онда берничә тапкыр күрешәләр, бер-берсен беләләр. Чөнки Вәли Бикташев аның ул яраланганнан соң яза алган вакытта аның кырына үтеп керә. Аны язалаган вакытта яшерен рәвештә. И шунда очрашулары аларның була, ул аны бик коточкыч хәлдә күрә Müҗәһит Хайретдиновны. Müҗәһит Хайретдинов аңа инде әйтә: "Син тапшырды минем туганнарыма, туган илемә, авылыма, безнең батырлык турында без үзебезнең халкыбызны, илемне сатмадык без ди. Шуның әйтергә куша. Хатыныма, балаларыма, туганнарыма минем турында сөйлә ди аларга ди. Без монда сатылмадык, көрәштек, көрәш алып бардык. Мин аны чагыштырам Вәли Бикташевны үзебезнең татар язучысы, шагыйре Муса Җәлилнең исемен үзенең халкына, Татарстанга алып кайткан Андрей Тимерманс алып кайта аның исемен. Шуның шикелле безнең Вәли Бикташев та безнең башкорт халкына, татар халкына карата аның исемен алып кайта, тере шаһиты булып калып. Сугыш язмаларында Хайретдин Мүҗәй үзенең туган ягын, ямьле ак елгасын, яшел болыннарны сагынып искә ала. Кара берлегән ак буенда гына түгел, сугыш барган җирләрдә дә үсә икән бит. Монда нәкъ безнең ак елгасы буендагы кебек кара берлегән уңган. Бүген көне буе кулаклар арасында берлегән ашап йөрдек. Бармакларымда, иреннәремдә берлегән төсле күк булды. Әллә сугыш сыйламакчы мине шундый сый белән кулакларга җиләк түгел, кара күмер сибелгән. Мондый хәлне ни дип йөрим? Бәлки йөрәк сизәдер. Җиргә кара җиләк булып кайтырга да без әзер. Куш әле. Ватандарның буламы үз гаме? Берлегәнгә кунган бары олы юлның тузаны. Безне күмер хәлендә дә танучылар табалар. Бөек җиңү бәйрәмендә кара җиләк табалар. Октябрьск шәһәре һәм Төрекмән авылы халкы батыр якташларының истәлеген хөрмәтләп саклый. Шәһәрнең үзәк китапханәсе Хайретдин Мүҗәй исемен йөртә. Туган авылы Төрекмәндә бер урамга аның исеме бирелгән. Каһарман шагыйрь хөрмәтенә куелган һәйкәл авыл уртасында мәгърур басып тора.
Һәйкәл ул мәңге сүнмәс хәтер. Аннан халык сукмагы өзелми. Үтәр еллар, үтәр гасырлар, йөрәкләрдән җырлар агырлар. Яшь йөрәкләр җырны яңартып матур-матур көйләр язарлар. Безнең тормыш матур, бәхетле. Безнең тормыш дәртле җыр бирә. Үтәр еллар, үтәр гасырлар, без барырбыз һаман җыр белән. Һәр гасырның булыр җырчысы, һәр җырчының моңлы җырларын иелә-иелә тотылып тыңларлар киң илемнең арыш кырлары. Хайретдиновларның буыны бик тармаклы. Мин аның 3нче буын туганы булам. Әбекәй ягыннан, әткәй ягыннан. Әбекәй белән безнең Müҗәйт абзакай бик нык якын дус булганнар. Ул ялга кайткан сайын һәр вакыт әбекәй янына килә торган булган. Сөйләшкәннәр алар бер-берсе белән. Аннары мәктәптә укытырга, балалар янына барып, һәр вакыт менә дәфтәрләр, элек бит инде кыягазлар да әз булган, кыягаз язырга, дәфтәрләр, карандашлар, каләмнәр, ручкалар алып кайткан булган, һәр вакыт балаларга бүләк итеп, нык якын итеп торган, үзебезнең авылны нык яраткан. Müҗәйт абзый бик туган янлы кеше булган. Аны шуның ишендә нык хөрмәт иткәннәр барса да. Чыннан да Хайретдин Müҗәй нәселе нык бердәм нәсел. Алар туганлык хисләрен саклап, бер-берсе белән аралашып, ярдәмләшеп яшиләр. Батыр йөрәкле абыйлары хакында горурланып сөйлиләр. Язмышының булай аянычлы тәмамлануына көенәләр. Абыйларының данлы исемен киләчәк буынга җиткерүдә үзләре дә актив эш алып баралар. Мәктәп укучылары белән даими элемтәдә торалар. Яшь буын шундый каһарманнар үрнәгендә тәрбияләнеп үсә биредә. Балалар Хайретдин Müҗәй иҗатын өйрәнеп кенә калмыйлар. Аның әсәрләрен сәхнәләштереп, тамашачыларга җиткерәләр. 1 январь. Без бүген төрле җирләрдән, һәр төрле халыктан яңа ел котлап алабыз. Һәр бер кеше яңа ел, яңа җиңүләр белән котлый. Минем өйдә яңа гына теле ачылып бара торган бала, Зоя. Баш авырттыргыч сугыш тәүлекләр буена бара-бара да тына. Мин тагын өйгә кайтып керәм. Кайткан сайын Зоя сорый. Ну что, прогнали немцы? Аның сорауы гади генә түгел. Немецлар аның ябынып ята торган одеялын алганнар. Ул немецларны җаны, йөрәге белән күрә алмый. Тизрәк бетте кызым дигән сүзне ишетеп шатланасы килә. Юк әле кызым дим мин аңа. Ул барлык уе белән нидер уйлана. Соры күзләрен акыллы итеп бер ноктага карап, тора да. Ну ничего, завтра прогоните. Әле дә хәтеремдә 1968 елда шушы Төрекмән авылына Татарстан язучылар союзы члены Самат Шакир килде. Ул үзе белән бик күп материаллар Müҗәйт Хайретдиновның сугышта булган батырлыклары турында бик күп материаллар алып килде. Шушы материалларны өйрәнгәннән соң без мәктәптә музей ачарга булдык. Балалар белән бик күп эзләнүле эшләр алып бардык. Һәм шулар нәтиҗәсендә җыелган bütün документларны тәртипкә китереп, зур матур музей эшләдек. Балалар шушы музейда экскурсиялар алып баралар, килгән кунакларны каршы алалар. Müҗәйт Хайретдиновның батырлыгы һәм иҗат юлы турында бик күп материаллар турында сөйлиләр. Хәзер инде бу материаллар шәһәрнең хәрби патриотик музейында саклана. Әле дә булса, безнең мәктәп укучылары шушы музейда зур эш алып баралар, экскурсоводлар булып эшлиләр. Килгән һәр кешене Müҗәйт Хайретдиновның иҗаты һәм тормышы, сугышта күрсәткән батырлыклары белән таныштыралар. Мәдәният хезмәткәрләре мәктәп коллективы белән кулга-кул тотынышып эшли.
бер генә чара да укучылардан башка узмый. Мәдәният йорты каршында эшләп килүче Ычкыннар театр түгәрәгенә йөрүче балалар аеруча актив. Хәйретдин Мүҗәй әсәрләрен татар, башкорт телләрендә генә түгел, рус телендә дә тамашачыга җиткерәләр. Батыр якташларының иҗатын башка милләт вәкилләренә дә таныталар. Музайт Хәйретдиновның тормыш юлын мәңгеләштерү өстендә без дә бик күп эшләйбез. Клуб хезмәткәрләре, библиотека эшчеләре берничә ел инде менә аның туганнары белән очрашабыз. Яз көне туган көнендә туган көн үткәрәбез инде. Коръәннәр укыткан чакларыбыз да булды. Инде сентябрьдә митинг, мәктәп балалары җыелып, барлык авыл халкы җыелып, җәмәгатьчелек советлары, ветераннар советлары җыелышып, мотор итеп анда митинг үткәрәбез инде. Зур эш эшләдек, аларның туганнарын җыеп берләштерү өстендә. Татарстаннан менә быел безнең Музайт Хәйретдинов туган көненә туганнары килде. Без алар белән танышып, күрешеп, алар да үзләре дә беренче тапкыр очраштылар. Менә шундый эзәрлекле эшләрдә алып барабыз инде. Аның шул чишмәсе бар. 100 еллыгына мотор иттереп без әле авыл бәйрәмнәре үткәрдек. Һәрбер урам үзенең бәйрәмен эшләгәне. Аның тормыш юлын тасвирлап, аның шигырьләрен укып, мотор иттереп, шундый кичәләр үткәрәбез инде без. Безнең үзәк китапханада ел сайын премия Ини Музагита Хәйретдинова дип аталган инде. Шундый конкурс була, шул конкурста җиңүче булып, менә шушындый китаплар эшләдек, грамоталар, рәхмәт хатлары бар шәһәр администрациясе меннән. Гыйбрәтләрнең төрлеләрен күрдем сугыш елында. Мәхәббәттән нәфрәткә төшкән гәүрәт кылында илем, анам, ярым диеп янган йөрәк көлендә. Зәгыйф затлар аркасында чыккан качак сугышта. Юк, мондый нәтиҗәгә килмәм соңгы сугышта. Бүген Настя әйтеп куйды, үзәгемне үзәрсез. Ярый кызлар, исемемне кушып, колхоз төзәрсез. Таш билгемдә калмас бәлки ятка алып еларга. Яратудан янды диеп. Яратудан янды диеп аңлатырсыз ялларга. Минем үлемем, минем ватаным, минем сыйныфым үлүе түгел иш. Шулай булгач безгә үлем юк дибез. Миләремне исә вакыт. Тыгызланган бигрәктә тамырларым бик форт кебек янып килә йөрәккә. Утка каршы фидаичә януыңны илкетә. Йөрәккәйнә күңел кышы үлем юк дип җилкетә. Үлем юк дип җилкетә. Хәйретдин Мүҗәй исеме туган иленә җыр булып әйләнеп кайтты. Аның шигырьләре мәңгелек, якты образы үлемсез.